Исәнмесез, сез ТМТV телеканалында сөйләшергә кирәк тапшыруын карыйсыз. Минем исемем Лилия Кадырова. Һәм мин озакка сузмый сезне үзебезнең кадерле кунагыбыз белән таныштырырга ашыгам. Башкортстанның халык, Татарстанның ат казанган артисты Әнвәр Нургалиев бүген бездә кунакта булыр. Сәдә еллар тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. İki arada tiren kar yatan, yürek komandan seni yaratan. İki arada tiren kar yatan, yürek komandan seni yaratan. Şunday sözler kirek demi bitmey turgan, şunday sözler kirek candan gitmey turgan. Niye şunday sözler eytilesin sirek? Kuşaklama yaratmışan kuşaklama. Sizem kurem, anlayın bellem, yüreğini yargılama. Anlat Ali, niye seni yaratan? Anlat Ali, niye sensiz bir minuta duralmam. Benim şatlığım, bəxtimimin nurları, bizning birge o'tgan yıllar, ballarıma turları. Sarasan ko'zlarimga, yurakimning so'zlaringda, qarashingda o'qiladi muhabbat ko'zlaringda. İsənmi Әнвәр дип дәшәм, абый дип дәшмичә, чөнки абый дигәчтен Әнвәр мине ачулана башлый. Шуңа күрә исәнме Әнвәр, ничек синең хәлләрең? Сәлам Лилия, хәлләрем бик яхшы. Рәхмәт чакыруыгызга, рәхмәт ТМТV-га. Сезгә килгәч хәлләр начар булуы мөмкин түгел. Шуңа күрә барысы да яхшы. Рәхмәт. Менә гыйнвар айы имек кышлыгын нык итеп күрсәтте. Термометрлар инде 30-35-не күрсәтә һәм миңа инде съемочная группа әйтә. Килмәс инде ул Башкортстаннан хәтлек диләр, мәйтәм тукта шалтыратып алыйк. Шалтыратам һәм үземдә инде көтәм, әйдә җылткач килермен дигән сүзләрне, ләкин син юк сөйләштек бит киләм дисең. Һәм менә бу салкын көннәрдә юлда йөрүләр, ул инде гастроль белән дә чыныккандыр сезнең. Сез һәр вакыт шулай менә тиз ниндер эш эшләнергә тиеш икән, сез аңа тиз барасызмы? Юлларда йөрү, менә бу шактый ялыктыра торган әйбер бит инде. Юлларда йөрү безнең канга сеңгән инде электән. Әтеге суык дигәннән, чынлап та менә иң беренче карын бирде, кары күбешнән салкыны. Син белән сөйләшкәч, мин инде барыр ел башында Казанга килмичә мөмкин түгел. Концертларыма тиклем. Шуңа күрә суык дип тормадык. Без элек мәктәпкә, без йөреп укыдык мәктәпкә. Элек 30 Мин хәтеремдә юк инде 30 булганда да без мәктәпкә йөридек әле. 30дан артса, теге сетевой радио була торган бит инде. Анда хәбәр итәләр иртән шундый класс укучыларына барырга ярамый мәктәпкә дип. Инде без шулай дисәләр, шатланып кирдән йөкләргә дә килеп уйнарга барып чыгып китәек теге. Ура дип шанашырга. Ура дип. Шуңа син әйткәч, мин рәхәтләнеп килдем. На всякий случай инде анда яла киемнәр дә салдым. Ирина белән бергә бешеп киттек, җайлап кына рәхәтләнеп килдек кичә. Бик матур юллары булды. Салкынның да үз рәхәте бар. Үз рәхәте. Без инде карап торабыз социаль челтәрләрдә, сез инде карында күрәдегез буга яхшы гына. Үз йортыгыз белән яши башладыгыз сез. Без хәзер 2 ел тирәсе үз йортыбызда. Аллага шөкер, яшибез рәхәтләнеп. Үз йортыңда ул икенче инде фатирда яшәп түгел. Без теге авыл балалары булгач, безгә карында күрергә кирәк, җирендә дә чыкынырга кирәк. Үзе ничектер үзенең шундый ләззәтен табам шуннан. Хавасының җирдә эшләүнең. Һәм менә бер шундый фикер әйткән идең син, ашыгасы килми бик гастрольләрдә дә артык йөрергә, артык заказлар да алырга, яшисе килә, яшәп каласы килә, җирдә казнасы килә дип. Нәрсә бу? Әллә картая башладыңмы син? Бу ничек әйтим икән? Кай вакытны мин аны картая дип әйтмәс идем. Чөнки яшьлек белән элек бит инде без ай туп-тулы концертлар була торган иде. Шуннан теге азарт та, җырлыйсы да килә, сәхнә үзе бер тормыш, ул бит үзенә икенче группа, ул минем икенче гаилә.
Үзенә ничектер мәшкилеп. Шуннан соң бер тукталып уйланып караган идем. Мин балаларым беткән. Балаларым хәзер, мин кызымны хәзер итегемә утыртып, мин аны ярата алмыйм. Кочакларга да аялып кына кочаклыйм, миннән буйга, миннән озынрак. Улым инде 22-дән узды бит инде улым. Шуңа күрә шуннан иптәшем белән сөйләшкәч, Әнвәр, ну ярый син ил буйлап йөрисең, кешеләрне куандырасың шулай, безгә кайчан вакытың буласың ди. Шуңа үземә шундый фикер килде. Үз йортыңда яшәгәч тә ничектер, хотя бы менә кызымның инде соңгы 11-нче сыйныфта укый, шул вакытта әзрәк ешрак аның белән булырга дип. Ну, әйтмәй Әнвәр концертларны туктатты дигәнне аңлатмый. Просто айына 30 концерт бирмәйбез, айына, ну, 15-20 концерт бирергә шундыйрак планнар белән йөрибез инде. 28 килеп чыга. 15-не планлаштырып куясың да. Ну, картаю турында сүз бармый. Ул просто минең яшәүнең, гомернең тәмен монарга да вакыт кирәк, монарга да вакыт таба белергә кирәк. Рациональ белә башласың хәзер инде. Ул өчен матурлыкны күрә дә белергә кирәк. Юлда йөргәндә үзе бер гомер, үзе матуронда менә син берсенә шундый фикергә түгел, шундый уйга килдем. Менә хәтердә түгел, Татарстаннанмы яз кына килеп барабыз, и яфракларның әле чыккан гына вакыты. Әйтәм, Әлмиргә әйтәм, водительгә әйтәм, кара әле инде ничек матур бит, әйтәм, агачлар ничек яшелләнә. Әнә ул елда шулай инде ул. Әйтәм, быел икенчерәк дисем, әйтәм, алай түгел. Елда шулай. Шуңа күрә, ул менә һәрберне кем әйткән, Абдуловның шундый сүзе бар. Яшәргә кирәк шулай иттереп, шикерткәнеңдә тавышыннан ниндидер тәм табып, матурлыгын табып яши белергә кирәк. Тыңлый белеп. Тыңлый белеп, да. Шуңа күрә мин әзрәк шунарга килдем. Ну, тагын әйтәм, бу картайын түгел. Юк, һеч кенә дә. Хәзер бит менә яшьләр бик үзләренең вакытын, кадерен беләләр. Алар аңа иртәрәк килә, әмнә безнең буын һәм плюс буын дип әйтелгән. Ул ниндер теге дөнья куганнан соң гына килә мондай уйларга. Сиңа шулай тоелмыймы? Менә хәзер син балаларыңа карыйсың да, алар да үзеңне күрәсеңме? Әллә инде алар башка буынмы? Алар барысына минем бит инде менә группада да яшьләр в основном күбесе улым яшендәләр, алар 22, 25, аның кайбер генә 30-дан 40-ка җиткәннәр. Улымны алганда алар башкача уйлыйлар, алар башка буын. Әмма ләкин улым мине кабатлый минем үземнең менән аның теге шундый кадиллек, теге урысча әйткәндә артык простота анарда бар. Ул кайвакта кыйынсынан итә, үзе ул теге чиста күңелле, теге ярдәм кулы сузарга әзер. И менә минем бит инде менә бу сәхнәгә килүләрем, сәхнә бит инде ул үзеңнең ничек цель, ничек була әле безнең максатның, менә кемгәдер максат сәхнә, кемгәдер ул бүтән эштә үзенең максатына барып җитү. Менә минем шундай сикәлт әле булды. Теге җиңел килде түгел, төрле югалып калган вакытлар бик күп булды. Ул әле дә булганы бала. Аларда шулай, улымда да шулай. Аларның теге эштәлекләре безнеке үк. Әмма ләкин тормышка, дөньяга караш яшьләрдә икенчерәк. Бәлки алар шынап та, алар біз бит инде ничек әйтим, яшьләр әзрәк икенчеләй уйлыйлар алар. Безнеке бүләм, безгә эшләргә көрәк кирәк, сәнәк кирәк. Аларга баш белән уйлап, туктале, әниә миңа бу кирәк. Мин булай әйтәм. Алар минем менә мәсәлән яшьләр дигәннән, улым белән мин дуслаштым 1 ел элек кенәдер. Мин аның әтисе идем. Мин кызымны яратып иркәләп үстердем. Теге сирәк иртүндә булсам да. Улыма мин әзрәк катырак булдым. Таләпчән булдым теге ничек, ну, ират кешене шулай. Аларга каршы сүз әйтеп, менә без әтиебезгә бармак күрсәтсә дә сыра шүгәлисең, шыпыртын. Аларга алай түгел, аларга ката дәшсәң, алар дөрес аңламыйлар. Шуңа күрә әле менә дуслаштым, Аллага шөкер, инде аның белән серләшәбез икәү. Берәргә икәү машинада утырып чыгып китәбез дә сөйләшә барабыз. Монча кергәндә анда икәү сөйләшеп утырабыз. Ул менә икенче. Аларны аңларга гына авыррак диясем килә. Ну, аңлап була, күңелләренә кирсәң. Дус булырга кирәк. Дус булырга кирәк. Яшьләр, не только улларың белән, яшьләр белән дә дус булырга кирәк. Менә бу бик кирәкле киңәшләр, кирәкле сүзләр. Әле без менә сезнең кебек тормыш тәҗрибәсе юк, бала үстерү өлкәсендә, әйме? Шуннан да менә син хәзер әйтәсең дә, мин яшел дип үземә китләп утырам. Ну, мин үзем дә анарга соң гына килдем. Бу сүзләрне.
Anысы шулай. Sizin kızığız şulay muzika bilen jırga bik gaşık ide buğayımı. Nindi yıldan barırga oylay 11. sınıfına bitire nindir tege soylaw altında bitindi hazır. Kiňeşler nindir biresidir belki. Kızıma kelgende min mine kız bala bilen jiňerek. Iratka uluma karaganda. Mine kimler mine bar bit ulsaz ikişer kız üstürgenler var. Olarga jiňerekdir. Çünki kız bala ol tıynak on akıllı başka kız balanın. Mine min kızıma kelgen. Min kızım üçün bir koşan borçulmadım. Улым үшін nedir min borçuldum. Çünki onun halkı da miniki. Ol kızıp gittiği mümkün. Şundan kiriden kıza da şundan. Niye baytım iken deyip. Halkı sizniki ulan kapışılgansıdır belki. Belki Halkı hatını kızıniki bolsa belki bir şuna. Belki şunadır da. Kızım o Allah'a şükür o belekeyden o özünün yaşına переезжайтын barda. Allah şara guladı deyim iken. O neçe 6-7 yıl şügüllendi balini büyüler bilen. Bik yaratып biydi. Ol biyseyin de kirip gitті biyüge. Ol tamaşaçını da көрмей. Ol üzde şunda yaşayış ol biyüğünde. Әлі енді ташлады, қазір айтайынды, әтейін менем жырлайсы келеді. Метемнің қызым, сен бей жырлай білмейсің, жек жырлайсың соң айтам. Аның көңілі білән жырлай. Ола шонда кішілер көңілі жырлай, тауышы білән, алар күйіні келей әлмей. Келей ол, аңна бітмейін. Мен айтам, әйде бірәр педагогқа барам, айтам, менем өзімнің таныш педагогларым бар. Еріп кора. Siz bugün de vokal bilen şagıllanasınız mı? Мен şagıllanırga vakıtım yok. Men anda сөйләшәм укытучылар белән, иногда киңәшләр сорыйм, шулай гына. Но йөрергә вакыт юк. Мен дөресен әйткәндә, мен үзем дә шул педагогка укыдым инде. Мен аның бөтен нейм беләм. Шуңа күрә үз балаңны үзең укытып булмый инде барыр. Шуңа күрә. Анда бит таләпчәндә ул кирәк вакытта. Шуңа күрә йөртәсем килә, менә уйлап тора инде. Булай инде ул, иң беренче табиб буласы килгән иде. Үсә теге аларны йөртәләр бит инде экскурсияларга, ниләргә теге окул йортларына. Әле инде минем ди, әти минем ди прокурор или адвокат буласым килә ди. Ул минем шундый боевой инде ул үткер сүзен бирмәй бер кайчанда. Менә хәзер инде балалар үскән, барысы да яхшы, ләкин бала үстерү инде ул беркемгә дә җиңел бирелми һәм сезнең дә кызыгызның сәламәтлегенә зур йогынты ясаган момент булган. Ул турыда әз генә әйтеп үтсәгез, әгәр дә яраса. Бик каты кулы пешереп, әйме? Бу яшь ярым булган микән 2 яшь тирәсе булды. Ул утюкны тотты да кулы пеште инде. Бик каты пеште. Шуннан сразу больницага барган, больницага салдылар. Операция эшләделәр. Узак кына реанимациядә ул операция килешмәде. Шуны яңадан эшләдек. Шунда инде аның Ушында шрам калды инде. Булай ул иң беренче бутыннан алып ябыштырдылар, шуннан соң кулыннан әйләндереп монда әле аның монда булай подушка инде кулында. Бул аның теге ул үзе бик көчле, урамда йөргәндә бәләкәй чакны инәсенә кирип сөйләнде. Үзе бала чагалар куркалары. Кулыннан тутмыйлар. Фу, куркыныч диде. Алар кында еламый кайтып инәсе кырына кирип үксеп ялыйдыр. Belki şunday yaratу менән шул вакыттан калгандыр, югалтудан куркып, аннан соң аның шулай аптырауларын күреп, әти кешенең йөрәге янудан калгандыр. Менә кызым дип сөйләгәндә, сезнең бит җырыгыз да бар име? Кызым бар, кызым. Искиткеч матур. Бер туйлар ансыз үтмәде буга инде ул чыккан, ул җыр чыккан җәйдә име? Бу ханарга шул Шактый еллар буган. Шактый еллар инде аңа да, әле дә әйләндерә. Кыз бала, ул бит ничектер йөрәк майын күреп микән. Мин аларга бер качан каршы сөйләшкәнем. Дәшәлмим дә мен аларга. Абыйсын әлегә аларга дәшеп булмый. Үзем миңа бер нәрсә әйтсә инде, мин ачуланам сразу, күңелем белән сразу. Үпкәлисез. Мин үпкәлим вообще. Шуннан соң инде киридән бар, кочаклап ала да, шуны слышам. Менә сезгә балаларыгыз тәнкыйть әйтергә мөмкинме? Нәрсә өчен тәнкыйть әйтергә мөмкин? Дөрес нәрсә эшләмәсәм, инәсенә карата бер нәрсә дөрес әйтмәсәм, бәлки кием буенча тәнкыйть. Син нәрсә кидең? Хамсаларны тыңлайсыз? Кызны вообще тыңда, малайны да тыңлыйм. Берәр башыма шапка алам икән, улым әйтә, әти, урысча әйтәләр инде. Әти мондый кимиләр төште, синең яшәгән карашына киләләр. Вообще бар, или батырып киемә шапкаңны, или айтырып киянлар инде. Төрле киңәшләр биреп торалар сезгә һәрвакыт. Сез тыңлайсыз. Мин бөтен киемнәр алам икән үземә, мин кызым белән генә карыйм. Сез хәзер аның белән йөрисезме? Кызым мына бу барамы? Бу бармыймы? Бу ничек? Ул әйе дисә, әнисе юк дисә дә, кыз әйе дисә, мин аны алам.
Şunday жылы münasebetlerin sizin. Bir-biringizge ышанычлы. Да, ну, Nindi kiyevler, nindi kilinler sırasız Xitaydan bağlarыңызга? Ой, самое главное, кіші болсын. Кіші болсын. Ну, желательно, конечно, ең зор тілегім татар болсын иде. Но болмаса, самое главное, кіші болсын. Бақытлы ите тұрған. Бақыт дейді. Қызым, чүнки мен ол балаларына, ну, ират үшін мен, ұлым үшін мен ол халық бұршы олмайм. Ну, анысың да бұршы оласың. Мені хатынларға бітені біліп бұл. Қыз үшін мен қызым жанымны, тәнімні анарға беріп үстірем. Мен тапшырам кімнің недер бүтән иратқаны. Ол бит аны дальше тәрбиеләргә тиеш. Дөрес тәрбияләргә. Жил яңгырдан сакларга тиеш. Сакларга әлбәттә. Тормыш давылларында. Аны тәрбияләргә, карарга тиеш. Мин даже белмим, менә ничек кияүгә бирәмен, ул минем эш. Мин аларга әйтәм, кызым, или бездә яшисез иде, или мен сезнең белән күченеп китәм кияүгә чыксын. Ультиматор. Демәк, кияү әле сезнең белән дә яшәргә риза була торган кияү кирәк. Бәлки. Әле кияүгә иртәрәк әле, пока яшь әле 11-нең нәүбәте. Ну, барыбер ул теге тавартында түгел. Тавартында түгел. Яшь, ул килә дә җитә. Ә малайга да шулай инде яхшы хатын-кыздан күп нәрсә зависит теге. Усал булса, ул акыллы усал булсын. Мәмәй тоже булырга тиеш түгел. Мәмәй булса, ул аны иратны игәргә кирәк, ул бит әле яшь тем более. Игәп, шүкеп, нитеп, аның формасына китерергә кирәк. Юлга бастырырга кирәк. Иң мөһиме кеше булсыннар. Ну, минем беренче нәйм татар булса инде, әлбәттә бәхетле була. Ну, яраткан кеше бүтән милләт булса тоже каршы әйтмим. Ул инде аның аларның нәйе бу. Аларның карары. Карамагында. Ай. Сиңа ярым син, былай язган бүләк син, бәхет барым син, язларда. Алмый яныңнан, читәкләрең кулыңнан, үттерене син үткән юллардан. Ләкин менә Әнвәр син үзең бик каршылыклы. Менә Әнвәр Нургалиев нинди дисәләр, аны кына җавап әйтә алмыйм. Чөнки син яратсаң, син үлеп яратасың. Һәрвакыт соклануыңны белдерәсең, елмаеп килеп керәсең. Әгәр дә син яратмыйсың икән, син ул кешене берничек тә яныңа китермисең, аның фикерләрен кабул да итмисең кебек. Менә без теге сәхнә артында зур проектларда бергә эшлисең. Башында мәсәлән кешеләр, администраторлар, оештыручылар, "О, юк, Әнвәр мине яратмый, ул мине ишетми дә" дип. Бар, синең менә шундый моментларың бар. Син кутышкыч төрле. Менә шундый холык сиңа тормышта авыр түгелме яшәве? Һәрвакыт уйлаганны турып бәреп сала ул. Ул ниндидер теге компромисслы моментны көтеп тормый ул Әнвәр менә. Ничек бар шулай, ошамады, әйдә утыр разбираться. Менә. Ну, бу монысы инде бу минем Кемнән килгән холык бу шундый? Бу конкрет. Бу әтиеннән киләдер бу минем бу холкым. Әти дә минем кызуй, уйлап тормый да дәшә дә шуннан соң кыйнсынып. Ул мәсәлән инәй белән алар әзрәк талашып алсалар, ачуланышсалар, әйтешсәләр. Әти беренче дәшәдә, әни ачулана, әни атналар буена сөйләшмичә йөри. Әти шуның артыннан йөри. Менә Насимәкәй, менә шулай итсәм була, мәйдә булай торыйк дип әйтеп. Җайларга тырышып. Әни мөхбирми, шуннан инде әни җайлап әйтә. Менә мин дә шулай. Мин әлбәттә ул миңа нитә камашулый дим икән. Ну мин бер кочанда бер кешегә теге ачу теләгәнем юк. Аламалык теләмим мин. Мин даже әле андый диләр онытылды. Элегрәк мин йокларга айтканда теге теләнеп ятасың бит инде. Исәнлек телемде иң беренче мин инәятиләргә тигезлек телидерим. Балаларыма, дусларыма. Шуңа мин әйтәм, дошманнарым булса инде теге, ну, дөрес юлга бассыннар дип. Ну, менә дошманнар түгел, начарлар. Мин үземнең дошманнарым бар дип уйламадым бер качан. Бәлки бардыр да. Ә менә юлдан чыккан кешеләр изге юлга бассын дип әйтә торган. Теге догаларны иләре белмим бит инде. Үземчә шулай уйланып ятайм. Әле дә мин бер кешегә минем юк ненависть юк. Була бала шундай әзрәк. Менә әйтик, менә алык Фирдус. Юк, менә Фирдуслар, Ришатлар, алар иң беренче чыкты бит инде. Менә яшьләрдән, скажем, нигә. Ә мин ул вакытны хотят Башкортстанда җырлый да, мин үзем минең аудиториям, үземнең тамашачым бар, мин залларны тутырып җәйм Башкортстанда, һәм Сәбрә якларында әйтик. Мин менә бәлки бер сөйләргә, менә мин бер кошаларга көнләшмәдем. Ә мин һәрвакыт әйтәм, "О, булар кебек булмас инде, булар кебек җырлап булмас инде" дип, "Мондый заллар җый булмас инде" дип.
Казан, Мәскәүдә концертлар күрмәдем, уйламадым. Мин һәр вакыт аларга карап, теге концертларына да баргалап карадым бит инде. Мин гел соклану шундый. Мин аларны үземә алайым теге ул вакытта, ага, менә бу үрнәк, ну барып җитеп булмас икән дип уйлыйдыр. Мин әле улыма да әйтәм, улым да бит инде әле менә эшкә ибәрдем бер-ике айга. Әйтәм, улым, куй үзеңә бөек планкалар. Ә мин үзем ул планканы куймыйдырым да. Мин шунда карыйдырым гына түлке. Бәлки шуңа озак килгәнсездер сез. Ну, бәлки, тамашачы йөрәгенә. бәлки шулайдыр да. Ул теге ничек әйтим икән? Шушы авылның простатасы, тыйнаклык, инәйләр бергән тәрбия, ул үзенекен үзе әйткән. Ну, мин аның өчен теге вакытында иртәрәк килгән булсам, бәлки мин әле булмас идемдер да. Тотып калалмаган булыр ягыз. Ул бит Баш әйләнеп киткән булыр. Запросто, чөнки, скажем, популярность, слава, ней, акча, ул кешене бит юкка чыгара. Без теге авылдан килгән, хотя миңа шуңа иртәрәк килсә, мин авылдан килгән, акча да юк, ни дә юк, минем таныш белеш дә юк, берсе дә юк бит инде. Ул вакытта миңа килеп килсә, бу популярность, скажем, мин уже белмим, мин үзем ничек тутар идем. Ә мин монарга килдем, әзер килдем. Шуңа күрә мин шул урында калдым. Единственный характерымны гына пока үзгәрде, менә Ирина үзгәртергә тырыша, ул мине туры әйтә, былай әйтмә, кеше белән былай әйтмә, иң беренче дәшер алдан уйлап дәш дип, шуңа күрә шунысын гына пока үзгәртеп булмый. Ну, минем хылкым, минем язмышым дип, аны татар әдәбиятында иншалар яза идек мәктәптә укганда, шуңа күрә ул сезнең бер өлешегез бит инде, бәлки менә шундый хылык өчен, шундый энергетикагыз булган өчен сезгә тамашачы бүген үлеп гашыктыр да. Ну, минем ул ниләрем ул ясалма түгел. Җанап яратам икән, кешене яратам. Яратмасам, мин просто кеше белән могу сөйләшмәскә, или просто гына суык кына сөйләшергә, ашу тотырга, нитергә минем хакым юк бит ул кешегә. Ул кешедә үз язмышы, аның үз фикере үзенә, шуңа күрә единственный мин менә ул һәр вакыт любой җирдә шулай. Дәшәм дә, мәсәлән, әйтик, берәр җирдә берәр анда сатучы, була усал сатучылар, бит. Абла елмайып тора. Мин яратам һәр вакытта елмайып торган хатын-кызны. Чөнки сез шулай елмайып килеп керәсез. Ну, һәр вакытта да түгел, һәр вакытта да елмайып булмый. Иногда теге кәеф булмаган вакытлар бар. Ну, берәрсе борчыган вакыт, теге ачуланган вакыт түгел. Мин аларга әйтәм дә инде, шуннан әйтәм, "Ни сез елмаймыйсыз?" Сез бит әйтәм, ну, сез бит хатын-кыз әйтәм, менә елмайсагыз әйтәм, бөтен сезгә киләчәк там, бөтен ак итеп торачаклар. Алар теге начардашсен, мин әйтәм, мин бер-ике сүз әйтергәмен, алай ярамый итеп өйрәтергәмен. Шуңа чыган, ни әйттем инде аны? Мин аларга кем инде? Дип, шулай итеп үземне шулай ашап бирәм мин. Күңелдәге сен әйтмисең, мин аны каян белим. Син миңа нәрсә телисең, мин сиңа шуны телим. Менә еш хискә бирелеп кызып китсәгез дәйме, безнең инде үткән ел күпмедер булгач, инде мин беләм сезнең бик ныклы хылыклы икәнегезне, менә бу сентименталь дип сөйләвегезгә карамастан, чөнки безнең күз алдында булды шундый бер момент, сезнең концерт туры Казанда, сольник бара Уникста, һәм сезгә шалтыратып әйтәләр әтиегезнең киткәнен, һәм сез аны беркемгә дә әйтмисез, безгә дә әйтмисез, һәм шуның хәтлек ишегездә, күзләрегездән күренде, нәрсәдер булганы име ул сөйләшүдән соң. Ләкин команда да белмәде, тамашачы да белмәде. Сез шуның кадәр профессиональ рәвештә ул концертны үткәрдегез, һәм концерттан соң бөтенләй икенче кешегә әйләнеп юкка чыктыгыз. Менә ул хылык дигән сүз бит инде бу. Ул аерым минем гомеремдә мин менә Зифа Нагаевадан ишетеп беләм, аның концерты барганда, әнисе мәрхүм булганын. Ул сөйләйдер. Ну, кеше ашап аңлап булмый. Үзең ашап үткәч кенә аңлап була. Мин гомеремдә иң авыр концерт шул булгандыр. Ул анда теге аның хисләрен аңлатып булмый. Шиккаш инде мин инде үксеп еладым, конечно. Кайтып киткәнче еладым. Мин бернәрсә аңламадым. Да гаилар туктатты, алар да аңламый бернәрсә, чөнки мин бик шәп бара идем анда.
Алар да оңнамый берәрсе ничек сөйләшкәннәрем дә хәтеремдә түгел. Бар кайтып иттек, җирләдек. Без инде мин инде беләм әтинең соңгы көннәре дип. Мин улым белән Казан концертлары алдыннан, ул Раевкада бездә районда реанимациядә. Без кердек, врачлар кертте реанимациягә, кереп сөйләштек. Иң беренче үзем кердем, шуңа улым кереп чыкты аерым. Әтим әйтәм Казан концертларына шунысын хотя бы зинһар көтим. Ул инде үзенчә баш селки. Шулай туры килде дә, соңгы концертым ул бары мине көтте дисәм дә булай. Мин бар ул зат алдым. Шулай сак булды хәлләр. Һәм менә ул еллар аралыгы сезнең өчен бик катлаулы һәм шактый күңелегезгә тия торган хәлләр белән бәйле еллар, әниегезнең китүе, аннан соң әниегез артыннан Иң беренче абыем китте. Абый, шуннан соң әнекәй китте. Менә шул 2 ел ул килеп чыкты минем самый пик вакытында. Безгә теге Ходай Тәгалә миңа һәр вакытта бөтен нәрсәне үлчәп бирә. Бәлки шашынып китмәсен дигәндер. Шатлыгы сынавы. Әйе, шатлык. Именно мин инде пикка менеп җиттем дигәндә, абыем китте. Теге ул беренче шундый удар булды бит инде. Абый киткән, абыйдан соң бабай китте, Иринамның әтисе бит инде. Бер ай арасында ул миңа шулай якын әтием кебек бит. Шуннан вроде монысыннан без әзрәк оправились. Шуннан соң әни бит инде. Безнең әни белән гомумән икенче отношение иде. Әнигә бер нәрсә булса, авырса, ул минем төшкә керә һәр вакытта. Минем белән бер нәрсә булса, юлдамы, концерттамы, ул миңа шылтырата. Балам, нигә шылтыратмыйсың, менә төшкә кердең, битән бер нәрсә булдымы тегеләй. Аны аңлатып битеп булмыйдыр. Сез төпчек ул әниегезнең? Мин төпчек. Мин инәйнең янында гына үстем. Дисәң булай, теге только бу теге урысча әйткәндә маменькин сыночек түгел, менә инәй белән без бер-бер ул миңа серләрен сөйли. Менә абыең бит әле менә шулай иттергән. Балам, шундый булма. Шулай без иркәләнеп кенә мин аның янында үстем. Ул теге Көнҗәлә диләр, йөнерли торган иде. Йөнерләп утыра, безнең шундый сиртмәле карават торган иде, карават өстенә теге такта җәйләре бит инде, шушы теге ул вакытта диван булмаган микән. Инәй шулай йөнерләп утыра, мин янында, әтине көтәбез. Эштән кайткан ана битка. Шулай ул миңа әкрен генә үзе йөнерли, әкрен генә я шунда моңланып җырларын көйләп утыра бит инде. Шунда әкрен генә миңа бер нәрсә сөйли, менә балам шулай ди, менә абыйлар белән начарлык эшләсә, бер yerдә я сулышып кайтса, я нитеп кайтса инде. Менә шулай әйтмә, балам, алай итәргә ярамый. Менә син шундый бул, булай итер дип, бөтен нәрсәне миңа сеңдереп килә. Инәйне җирләгәч, мин инде киттем депрессиягә, конечно. Депрессия бик авыр әйбер. Депрессияда булган кеше генә аңлый нәрсә икән. Бу инде шундый депрессия. Бу вообще конкретный депрессия, еще минем яшь, бит инде андан ишә миңа 47, 46 булгандыр. Самый возраст шундый вакытта, и мине бик селкеткәләде. И концертларда минем барды, теге бер ниндә генә шулай автопилот идебез инде. Шуннан инде әле менә Алланың рәхмәте, әле чак. Менә шу әтинең китүе, менә әнидән соң әтинең китүе мине итеп алды. Шул инде надобивание булды инде монысы. Шуннан әкренләп без барыр ул нидән чыктык. Һәм әниегез үлгәннән соң сезгә килеп яуган тәнкыйть һәм игътибар, андагы популярность, аның хәтлек игътибарны мин һәр вакыт әйтәм, җиңеп чыктыгыз. Мин җырлап ул хатлык популярный була алмадым, шул әни аркасында. Ул инде анда ул бит инде теге аның ничек булды. Мин аны теге кайбер ниләрдә аны яздылар да инде. Мин Мәскәүдән алып кайттым, имеш шушы ширне. Уйлап чыгардылар шулай. Янәсе дә минем инәй нулевой пациент Башкортстанда. Мин Мәскәүдән алып кайтып, әнигә больницага кертеп, шуннан иде әни тараткан бүтән ниләргә дип чыгардылар. Бүтән врачларга, табибларга, һәм янында яткан палатадагы ниләргә. Хотя әнине күбрәк карады апам. Минем бер туган апам, Рәйсә апам. Ул ширләмәде, ул авырмады. Мин барып йөрдем, мин авырмадым. Теге әнинең инде температурасы бар, но аның анда уже озак ятканга теге нәрсәле пневмония барлыкка килә башлаган иде. И шуннан шулай чыгардылар, анда
нәрсә генә сөйләп etmәделәр. Шуннан теге миңа хәтта нидән Первый каналда Малаховтан да шылтыраттылар. Видеосвязен без Башкириядә иң беренче булдык изоляциядә. Без бикләнеп яттык, мен нәрсә икәнен аңлап та бетмибез, ничек инде тышка чыгып булмый. И шунда шылтыраталар видеосвязьдан мені передачага чыгаргалар иде. Ул вакытта ОРТ-дан 1-2 каналдан шылтыраттылар, хәтта телефоннары да бар минем диде. Номерлары бар телефонымда. Ну мен инде әлбәттә отказаться иттем. Сүздәек, онда куйдылар охрана, участковый хәтта мине саклап бирде. Анда язалар. Машинаны алып китте дустым үзенә гаражына. Чөнки яны язалар, анда машинасын яндырырга кирәк, шартлатырга кирәк, өен кыратырга кирәк, типа нәрсә Ул диләр. вакытта халык аңламый һәм паника халәтендә инде Алла язмаган фикерләр чыгара башлады. Әйе, сүздә, мин аңладым шуны, авыр чакта, тәүбә менә әле дә без начар заманда яшибез. Сугыш булса, кемгә син менә кемгә ышанырга кирәксең? Менә элеккегә сугышлар булса, бит, ну, Алла саклый. Менә авыр вакытта кеше синнән сразу изолироваться итә все. Син дошман, ни дигән син популярный булма, син әллә кем булганда. Кайбер күршеләр ручкаларын сөртәләр. Без менә киенеп битенә чыгасың, шуп түгәргә. Идән. Анда йөгереп кенә чыгарга магазинга, кибеткә. Шуңа күрә мин аңладым шуны, авыр вакытта теге нәрсә ди, Кем икәнен күренә. Ай, друг познается в беде диләр бит теге. Монда халык познается в беде. Шуңа күрә кызганыч булды. Ну, андай популярность миңа, конечно, кирәк түгел, конечно, кызганыч әйбер. Шуңа да иң кызганышы минем ул чиракта булды, инәйне җирләттермәделәр. Анда күпме шылтыратылар, мин аңламыйм, ни иң мөһиме ничек әйтим икән? Туп-туры зиратка, нәтиҗәләй булай. В итоге кайтып җиттек, кешеләр җир казырга да куркалар. И көтеп тордым тау башында, ну, юл безнең авыл шөкердарак, тау башында юлда көтеп тордым инде җир казыганнарын, җирне казыдылар инде ни. Теге генератор белән караңгыда җир туңганында. Бу безнең 5 апрель булды бугай. 5 апрельдән инде җирләдек. Шуннан соң шөкерне казыдылар нидер. Үзбәкләрдән алар, мин аңламадым. Ни үзбәкләрдән, хәтта шунда изнейләр дә әзер инде. Барып туктадым да шуннан иң беренче каталашка автобус белән инәй бит инде, мин килеп тукта. Миңа әйттеләр, Әнвәр, бер кая контактировать нельзя, шыгырга ярамый. Хәерле акчалар поликлиникага төреп әзерләп куйдым инде. Шуннан Ярамулла бар, кешеләр тезелгән инде алда. Бер 20ләптер бәлки. Әти мәрхүмең тора инде анда. Ул бит ут яктысында карыйм, кайберәүләр әкренләп югалалар караңгыда. Ул бит инде әй без килеп туктагач, уже все, и кешеләр югалалар. Аны көптән хәерле апага аргаттым инде поликлиника. Исәнләшәләр, әти белән дә исәнләшәлмәдем бит инде. Мулла укыды, җирләделәр. Шуннан мин борылып кайтып киттем, шуннан апа әйтә икенче көнне хәер таратырга килгән инде. Кешеләр юк берсенә. Куркалар хәер алырга. Шуннан шушы староста әйтә ди. Апамның исеме Лилия инде. Лилияга якын килмәгез. Ул ширле. Акчасын ала күрмәгез дип. Без были в шоке онда, конечно. Мин шул авылда 2 кеше белән исәнләшмим. Кайберләрен инде гафу иттем. Әле пока вакыты белән гафу итәм инде мин. Чөнки ул минем күңелемдә. Ул нык зур йөк да, итеп булмай. Шуңа күрә шулай кызганыч булды инде. Аны мин бер кашында уйламадым, мин инде шулай затырмын дип. Шуңа күрә әзрәк шушы шуннан әти алып калды. Әти ятимгә әйләнде, хәтта апалар карады, абыйлар карады. Бер артлы иң күбе Лилия апалар карады инде. Һәм иң мөһим момент, сез бит анализларны бирдегез, һәм анализларыгыз әле отрицательный килгәннән соң да әле халык ышанмады. Ул вакытта бит әле теге социаль фильтрлар эшләп тора. Анда куйдым үземнең ниләрен. Дүртебезнең дә, барыбызда да отрицательный. Бер положительный ни. Икесе бар ушанмый. Барыбер әле аны алганнан соң да тагын бер атнамы күпмедер торырга кирәк ниде. Изоляциядә торырга кирәк. Ну, кешеләр бик әйтә, бик пакет сүзләр яздылар. Җылы сүзләр ишетеләсе килә дигән җыр, ул язылды изоляциядә. Аны яздык, аны Мурат Гайсин язды бит инде. Телефонга яздырдык, шыгы булмый.
Ул вакытны чынлап нык авырый, шул вакытлы эшләр. И Муратның шул җыры нык тап килде. Шунда без аны Күңелдәгесен әйттегез инде сез ул. Күп кеше бит инде аны үзенчә воспринимает ул җырны. Миндә ул мен икенче ассоциация ул җыр белән. Шуңа шунардан соң кешенең кемнең кем икәнен аңладым инде. Әйтәм бит, минем теге популяр булу ул атно, кеше булып калу икенче. Мин һәр вакытта да сахнадан да әйтәм, теге популярлык бетә ул. Кешелек ул мәңгелек. Шуңа күрә кешедә кешелеклек битмәсен иде. Инде генә ни булмасын. Кешенең күңеленә, хәленә керергә кирәк иде. Керә белсеннәр иде диясем килә микән. Шуңа күрә тамашачылар бик күп яздылар инде, булышып, хәтта менә шунда әйләнеп кайтканда бер машина әллә кайдан ерактан килгән инә җирләшергә шунда. Шуңа әйтәм, керергә ярамый, авылга гафу итегез, әйтәм, анда кешеләргә ярамый. Шунда 1000 хәер биреп китте инәгә дип. Исемен дә хәтеремдә түгел. Шуңа күрә кешеләр аны аңлап була түлке авырлыкта гына. Шатлыкта син нидә булганда кешенең кем икәнен белеп булмый. Дустың да кайсы дус икәнен аңлап булмый. Чөнки хәзер дуслар, танышлар күп. Барда дуста, барда яр. Барда яр, да. Аңа зата ул кешелекне күрсәтә, гомернең күзенә җиткәч, кемнең кем икәне аңлашыла шунда. Шундый сүзләр кирәк тәме бетми торган. Шундый сүзләр кирәк җаннан китми торган. Нигә шундый сүзләр әйтеләсең сирәк? Җылы сүзләр әйтигәле күбрәк. Һәм менә шул күпмедер бу нигез китү әлеге вакыйгалар име. Һәм әле аннан соң башланды тагын бер этап. Шуның кадәр көчле популярлыктан соң хит җырлар тумый башлады кебек. Сез аны бик авыр кичердегез кебек. Ул кебек кенә түгел, шулай бу. Аннан соң әле әйтә башладылар, Әнвәр ничек якты булып бәреп керде, шулай якты булып әллә сүнә микән дип. Шундый күп сүзләр сезнең тирәдә име кеше махсус инфоповод уйлыймы? Теге йолдызлар нидә булыр, агымда калыр өчен име? Инфоповодлар сезне үзләре эзләп табып, шатнап ябышып торалар. Һәр вакыт шундый сүзләр сезнең ничек ул сүзләрне җиңдегез, ничек араладыгыз, андый гайбәтләрдән үзегезне һәм ничек чыктыгыз? Хит җырлар бит кабат туа башлады. Иң кызыгы. Аллага шөкер. Ул беләсеңме, анда ниядер не то что хит җырлар. Булды момент җырлап булмый просто. Просто җырлап булмый все. И җыр бит ул менә сөйләшкәндә ул шулай агылырга тиеш. Агылырга тиеш. Просто син анардан урысча әйткәндә кайфовать итәргә тиешсең. Үзең кайфовать итсәң, кеше дә кайфовать итә. Чыгып шундый менә тора синдә шундый стена, менә монда мин торам, монда стена, монда тамашачы. И ул стенаны бәреп батып булмый никак. Кешеләр күренми, просто залда кешеләрне күрәсең, ул просто общий бер масса кебек. И мин нишләргә белмидем, мин үземә урын таба алмыйм. Какой да җырлар ту. Җырлар күп килә. Яздырам, ул мин бер кайчан да җырны һәр вакытта да мин җыр яздырам да яздырам. Ул просто җырны теге көнбагыш кебек. Бу килә китә, но аның берсе дә сеңми, но миңа сеңмәгән чәчәк халыкка сеңсен инде. И соңгы, скажем, бер ел, белән Аллага шөкер, әле җырлар да туа башлады, күзләр ачылды иң мөһим. Сәхнәдә, әйтеп, өйдә шулай рәхәтләнеп яшәүләр, урамда йөрүләре ул мен икенче әйбер. Тынычлык килде. Тынычлык та килде, и ничектер дөньяның шушы авырлык аша мин дөньяның тәмен тойдым диясем килә. Ул валлаһи шулай, и мин шуңа куанып шатланып бирә. Шул хисләр генә югалмасын дип мин үземне соранып кына торам. Иң мөһиме шул. Иң мөһиме шул. Менә бүген мәсәлән, менә сез үзегездә инде популяр идегез име Башкортстанда, Себердә сольный концертлар белән йөрисез. Татарстанга килеп кергәндә без әле карый, менә сезнең белән беренче очрашу искә төшә име? Безнең генераль продюсер җибәрә җырлар, тыңлап кара. Бу балачага түгел инде име? Бер кара. Балачага түгел, тавышны тыңлыйм. Ачып карыйбыз интернеттан. Бу бит Башкортстанның ат казанган артисты. Ул вакытта хәзер инде халык артисты. Ләкин без нишләптер белмәгәнбез. Башкортстан белән Казан арасы аның хәтлек ерак арада түгел име? Һәм анда сез килдегез соң дисең микән җыры белән? Һәм Татарстанда сезнең инде хитыгыз туды, ул кочаклама яратмыйча. Һәм менә шушы Татарстанга килү юлы сезнең өчен бик узак булды кебек.
Ни өчен Татарстанга сез иртәрәк килмәдегез? Мин аны үземнән миңа күптән әйтәләр иде Әнвәр килергә, Әнвәр не Сез куна. менә иҗаттан ничә ел? Сез бит инде 99-дан бері. студент елларыннан бирле сәхнәдә. Һәр хәлдә Зур сәхнәдә мин 99-да. Була инде, наверное, бер 90 ничә 95-ләрдә мин ирештем, мин концертларга йөри башладым, авылларда, ниләрдә, теге мәктәпләрдә җырлыйдыр бит инде. Зур сәхнә 99-дан килдем мин. Ул вакытта сәхнәнең тәмен мин тойдым 30 яшымда гына. 30 яшымда тоя башладым. Шуннан гына аңлый башладым. Анда да икән дип. Мин элек тә авырый, неләр авыр бирелде. Безнең биттәге ихлас төркем бар, анда Гүзәл, Марат, мин. Алар арасында мин теге шунда нәрсәле мебель булып йөридер инде практически ул вакытта. Менә андай психологлар әйтәләр бит, кайбер кеше көчле кешеләр янына баса да, ниндер на фоне калкырга, менә бу иң дөрес түгел адам дип аңлата бит инде хәзер современный кешеләр. Чөнки аларның күләгәсендә буласың да, һәм син моны бик авыр кичерәсең. Бәлки сездә шундый момент булгандыр. Мин авыр кичер, мин ул вакытта мин уйлыйм, ул вакытта ниядер миңа авыр булмады. Мин анда китер, безнең Айсул исемле продюсер була торган, ул безне җыйды, ул безне үстерде, мен әйтәм, Айсул мин җырламыйм. Мен әйтәм, булмый китәм. Чөнки аларга шешкәләр чыгаралар, мактыйлар, җырлары матур. Минем бер җырда юк. Мин единственный ул вакыттар менән кайткан вакыт иде, матур елмаяйм, матур киемнәр иде. Кеше шуны бәлки алкышлагандыр. Мин бит аңлыйм бармаган. Шуннан мен әйтәм, Айсул, мин җырламыйм. Әнәр бер ел торып карады, бер ел эшләп кара, шуннан әйтерсең. Калдым, мен аның сүзен тыңлап, мен аңа рәхмәтлем, бүгенгә тиклем әкренләп китте. Әмма ләкин бер үзем ихлас таралгач кына мин аңладым сәхнәне, чөнки миңа югалырга ярамыйдыр. Минем хакым да югалырга. Шуңа мин тырышып, барыбер үз юлымны ярып, җыела башлады, Аллага шөкер. Ничектер тәмен тыя башладым, Урал Раштовның концертында мин беренче мәртәбә аңладым. Ага, сәхнәдә шулайтыр була икән. Мин һәрвакыт шулай, шулай гына шулай чыгайым бит инде. Шуннан гына башланды ниләр. Уфага килүдән мин беренче мәртәбә Данирны чакырган үземнең концертка алып баручы итеп. Бу хәтеремдә түгел ничәнче ел булган икән. Данир аны чыккан гына, аны миңа Илшат Валиев әйтә, Илшат әйтәм, бармы бер ведущий. Мин гел Казаннан чакырайм или бер ведущий, или таныш булмаган матур ташлы бер кызны, яшь кызны, разбавляй торган. Илшат әйтә, Данир барды, яны чакырып кара. Данир әйткән, киләм ди. Ул килде дә Айгөл Габдуллина белән баралар еллар беренче көнне. Анда 2-3 концерт инде. Бу килеп чыкты, мен белән әйтәм, блин, моның белән ничә концерт эшләргә. Бездә андый формат юк иде. Данирның аны самый ни вакыт, бездә андый беренче мәртәбә. Шул халык моны яратты, тудайсыда. Әйтәм, аха, әйбәт. Шуннан соң Айгөл икенче концертка килмәде, анарга Фидановның концерты белән китте дә. Ярады, Данир әйтә, мин бер үзем алып барам ди. Миңа так алай җиңелрәк булды. Бу Черниковка килде концертка, все халыкны күтәреп алды, әйтте. Шуннан Данир белән дуслашып киттек. Чиния ди Казанга килмисең соң. Тик беләм мин уйлаганымда, әйтәм, китим дә анда сездә шундый җырчылардан чык. Мин әйтәм, мин Казанга килим. Ти что, мен әйтәм. Блин, юк та алай булмый ди. Аннардан соң күп еллар үтте, Данир анда популярный булып китте, күтәрелеп. Бездә вообще яраттылар бит инде аны. Шуннан һаман Казанга юлханан бармады. Шуннан ничектер Беренче минем без все-таки Мәскәүдә без концерт бирдек. Беренче концерт безнең Мәскәүдә булды, Казанда булмады. Анысында да Данирның концертына Рәсим апалар белән алар сөйләшеп, Данирның концертына мине разбавкага чакырдылар. Кунак итеп, анда яраттылар, инде күтәреп алдылар. Син разбавка димә, син үзеңә бик теләпчән карыйсың, ничек разбавка? Кунак итеп чакырдылар дигән, Мен сиңа шулай кызыграк бер әйтәм, син беләсеңме, бер мәлне элегрәк яшь чакны, әле Уфада мин анда вообще танылган да түгел инде. Бер нидә шәһәрен әйтмим инде. Ул кеше бәлки ишетеп үзе аңлар ул сүзне. Концертка килеп төшкән бездә инде. Бу кемсең дип әйтәләр ди. Ул кассир миңа һаман да сөйләй ала. Бу без теге күлмәк алыштырганчы гына җырлый торган җырчы дип. Әле шул син әйткәч әле искә төште. Шуңа, Аллаһ Тәгалә ишеткән, хәзер башкалар күлмәк алыштырырга тырышсыннар, конечно. Кеше турында бер кочан да алай әйтергә ярамый. Шуңа күрә бар бөтен нәрсә тигезләнә, бар нәрсә күренә. Шуңа күрә
Ну, кунак итеп шакырды. Махсус кунак түгел, просто кунак итеп. Ну, анда Мәскәүләр яратты. Шуннан аха мен әйтәм, значит, монда уже Мәскәүләрдә Казанга да барырга кирәк. Кирәк. Шуннан без киттек. Алмаз белән без киттек Казанга. Атларыбызны җигеп. Анда Элвин Грейның самый популяр шоклары. Теге бөтен эстраданы астын үскә китергән. Biz инде Радикны беләм, мин балачагыннан беләм инде, теге подвалда, студияда эшләгәндә. Шуннан соң булар кунакка чакырды, Саша белән таныштырды. Ул бит теге татарча, урыс бит инде Саша. Тамашачылар өчен Саша Слесаренко ул Элвин Грейның продюсеры. Элвин Грейның продюсеры. Шуннан что какие планы? Мы әйтәм, хотели в Татарстан зайти с концертами. Уже заделали, мы әйтәм, уже все афишаларында. Ну, утра сөйләшеп, кирәкмәде, эшләмәде. Не отмени, перенеси. Мин дә сиңа ди, ну, урысча әйтәм, мин сиңа советую, не ди. Сөйләп ал бераз җырыңны. Бир барска ротацияга. Мен моңа тиклем мин строительствода эшләгәнем, без акча эшләп, мин Аллага шөкер яшь матур яшидерим, бөтен нәрсәне бар иде. Акчаң булса ди, бер җырыңны сөйләде, җырың булса ди, бир ди барска. Как я отменю концерты, мне там заделана реклама уже, мне там. Уже деньги мне там уже потраченные на рекламу. Ну, сделаешь неправильно, если зайдешь ты. Как так, нәрсе эшләргә икән әйтәм хәзер. Ну, утырдык та, иртәнгә тиклем сөйләшеп утырдык. Хәзер кайтып киттем. Балтаны суга салып, аны эшләргә. Улим җыр как раз, аха. И Илшат Япаров бар бездә, безнең җырчы Башкортстанда инде. Ул әйтә, монда мәйтәм бераз җырың юкмы? Ул вакытта соң син микән чыккан име, чыкмады, хәтеремдә юк. Чыккан, ну, ротацияда юк. Бераз җырың юкмы, әйтәм, бераз җыр кирәк. Не, ну, бер җыр ята ул, тыңлап карады. Бу җибәрде миңа, тыңладым да. Беренче нотасына, ха, әйтәм, бу минеке. Илшат әйтә. Ну, нәрсә дә ничек ти? Әйтәм, булай нормально, биреп кар, ничек сөйләшәбезсең? Әйтәм, шоса бәлки алырым да. Не бераз җырыңны миңа бирерсең ди. Мин бит аларга әйтәлем, что ул җыр матур җыр, минем җыр ди. Алар дисә миңа бирмәй аны. Моны тоттым да яздырдым сразу. Яздырдым, аха, әйтәм, ул сразу анда күңелгә яткан иде. Ул мине Гали Әхмәт абый Шаһиның сүзләренә язылган. Шушы җырда мин бирергә булдым, кайттым да, ротациягә бирдем. Сезгә килеп сөйләштем инде ничә мәртәбә. Анда Сашага тиклем мин Барска килеп 5-6 мәртәбә килгәнмендер. Ул так не таба алмыйча. То акча жәл. Әйтәм, хәбиремдә дә булмас. Акча җилгә чыга, нәрсә эшләтәм. Теге безнең бит инде авылдан килгән безнең тәрбия шундый теге. Үзеңә вкладываться дигән әйбер әле юк. Юк инде. Безгә бит гел теге ашарга гына булсын. Или ул вакытта. Кемгәдер бирергә булсын. Ай. И шуннан инде кайтып китмәде, ниләрне отменили бөтен концертларны. Минем настроение юк. Ага, как раз минем борындан бер кечектән сынган, бит борын операциягә керергә кирәк теге. Яттым нигә? Астаханага. Октябрьлар, ноябрьлар, яңгылга тиклем инде анда ротация барды. Мин үземне нигә китердем инде? Рәткә китереп маташам инде үземчә шунда. Хәндәшләр, ага, карыйм, бу җырга барысында яңгырый. Куялар шелтәрләргә, социаль шелтәрләргә. Шуннан инде без уже язга чыгарга булдык Татарстанга. Аны иң беренче эшләр. Ул вакытта әле алмыйлар, белмәгән артистны декалар бик алып бармый. Бик алып килеп тормый. Чөнки аларга аренда кирәк, тегесенесе кирәк. Минем беренче концертларым Татарстанда эшләде. Шулай минем Радикның администраторы Илхан. Аны Артем диләр дә инде, булай Илхан инде татар исеме. Ул сөйләшеп китте, алдылар. Алганнар халык килгән. Ну, бөтен залларда тулы булмады беренчесендә, анда ярты залда булды. Но миңа һәр вакыт Татарстанда, Башкортстанда мен теге солянкаларда йөрибез. Татарстан артистлары әйтәләр, бездә халыкны таләпчән, бездә мулай кышламыйлар ди. Бездә авыррак бездә ди. И мин уже куркып киләм. Әйтәм, ничек мине каршы алырлар икән ди. Мин аны үзем дә белдем, чөнки бер концертка, ниндидер бер солянкага килдем дә мин. По-моему, кем бар әле? Марсель Иванов бар иде, мәрхүм, бит элек концертлар оештыра. Бәлки. Ул чакырды бер концертка. Мин анда килдем дә, мине килгәнемне дә аңламадым.
Kişide oynamadan niye kilgenimni çekmeyecekmi deydim da balda bu bulmam. Çıktım kırdım. Hey, şundan soň Danir çakırdı meni özünün konsertine filarmoniyaga. Bu halık yarattı, ayber men aytam, уже нормально. Amanda bu yıl уже men bari kurka kilgenim, halık da tawa köterip aldı, men вообще в şok edim. Aytam şulay, niye olay elektroliler emiken, niye yalgın söylegenler miken deyip. Şuna göre ikinci kuruklar barışıda yakşı ayber buldu. Tatarstan kabul etti. Kabul ettim. Uylamay kalgan bir günüm de yok. Soňdysyň miken, soňdysyň miken. Şer bilen siňa salamlar ýöreň, taňlysyň miken. Soňdysyň miken. Ya şundan ol bir kruk kabul bulunuga, şundan bizden kelişekli kuşaklama. Уже ikinci valna уже. Kuşaklama olay yaratıyor. Kuşaklama yaratmış. Ну anda senin ölüşün тоже büyük buldu bitinde o kuşaklamada. Хотя men воспринимать etmegenim birinci merdebe. Şunda klip bulamını, şunda ne bulamını deyip. Men tamaşaçıga aytaly. Kimgedir belki kengeş bolar. Senin sözlerin. Yok şundap, men hazır indi özümde aytam har wagt. Baribir bütün işni professionalga topşyraga kerek. Özüňiň fikiriň gene ol fikir bula almy. Har bir işniň öz kişisi bolar. Kompozitor yazarga tiş, rejissor, klipmakerlar başka özleriň işleri bilen şugullanýar. Şoň bilen şu kuşaklama yaratmaşa ol birden ikinci valna. Lakin menda senin tüp dürüst kararın bilesinmi indi buldu? Tamaşaçıga kıska gına imi syomkaga kilen Enver Nurgaliyev alıp kelgen sahne kostümleri munda şolka takmaytam. Enver kurka şaltıratam men muňa bizning prodüser aýta kilendi oldy. Evet indi oldy. Anyň işlerligi bar, ol artist vizual desin bütünde anlaýsan artist vizual bulgaçtyn diýip büten bolarga tiýişdi. Anyň tege Başkyrtystanda ýeri turgan kostümlerinden nişikde şygary men aýtam özümde bir gaňly men internetden obrazlaryny alyp berdim. Ol onu aldım iken mitem bilmem şol ol bütün şaltıratmadım men şaltıratam. Enver abi mitem şol kanal batırga kerek. Kıska jinsi kiyerge kerek. Iska yaşlarça jinsi kiyerge kerek. Minde ol yok. Mitem akibte ol bar balığız. Bara Enver Nurgaliyev kibte men premierkadan Megada işirip çykdyk. Jibere fotolar hem kile bütünlei başka Enver Nurgaliyev. Biz tege kurege yelenmegen kostümlarda tugul emne şunday laytowy yaşlarça başka. Men kalsam ne sizin koňulingizde ul Enver Nurgaliyev uzak yaşagan, lakin indidir stereotiplar arkasında siz onu çıgarmay turgansızdır. Belki. Ul alay tizgine berip çıgalmaz edi eger ul Enver sizin koňulda yaşamasa. Niye koyur? Enver bu sen meni ýurtdaky şolkalar bilen görünür. Bu sen meni bu sen tugul. Hamna şol ýangalykdan gurukmagyz men kalsa sizge ikinci şäb biletini berdi. Daýy. Soňdysyň miken birinçi alyp kelse, siz indi prodüserler közüne kursatsa, amna tamaşaçyga kuşaklama özgerige äzir turugyz. Äle tege urtada bolugyz, ülkenler içinde işlewigiz, ýaşlardan da kitip bitmewigiz. Siz bir kortaymagyz Enver, çünki sizge mene şu urtalykda işlerge kerek. Äle men özüme şonday ne aldım, mene skажем äle mene topowy jyrçylardan, skажем mene Firdowslar, Işatlar, başkalar alar menden 10 ýaşga ýa-da kişirek. Salavat abylar, Aydar abylar 10 ýaşga olaraklar. Men şunda äle urtada. Toli ýaş, men tolim. Toli uşaklar. No şuna men köbrek ýaşmyn diýesim kile. Üzleriň köp gibi bigrek matur bugün birge menge bulap ýaşarby şulay diýen sözüm istemiken indi hazır büteniga senin başyk buldy kuşaklamlar yaratmışar kuşaklamlar sizem küren alym bellen yüregini yargalama. Sizge özüňizge de şunday stil uşy bugaýmy? Aranjirovkalarda, menen indir zamança notalar. No, aranjov uşylar, no köbrek menin bar bayanny ine jyryşym kile koňulym bilen. No niçikdir bar ýaş bolup, mene ýaşlarynky da meni söri ýüzüne bayan bar koňulda ýaşaýmyn. O bayansyz mene
Мен ничектер нигерәк ялгызрак дим микән. Әтәгеләр инде ул яшьлеккә алып бар. Әле кай вакыт Ирина да әйтә хатыным. Әнвәр, ну, безрәк серьезрак киенергә кирәк инде. Кыска джинсилар белән булмый булмый бит инде дип. Ну, бай, ул шаярып әйтә инде. Миңа тапшыруны әзерләгәндә бик зур ачыш булды. Әзме күпме сезне мин һәрвакыт артистым әйтәм, мин аны беләм инде дип әзерләнә башлыйм да һәм хоп яңа яктан ачыла кеше сезнең опера артисты булуыгыз, нәкъ менә опера сәнгатеннән башлавыгыз зур яңалык булды. Нишләп нәкъ менә опера? Ну, мин бит инде укырга кергәндә җырчы булып дип укырга кергән. Кая барга белмибез бит, авыл баласы. Операга бардыгыз. Уфа сәнгать училищесында онда академическое пение бездә. Бездә в основном нидә развито академическое пение бездә Башкортстанда. Онда барганым, онда операны җырлаталар, ариялар җырлаталар. Шуңа институтка кердем, уже все оперный класска эләктем бит инде. Анда нидә. Миңа минем оперный җырчы буласым килми. Ул вакытта нидер, ну менә баштан башлаганда мин училищега тиклем вообще бүтән мәҗлесләрдә мин идем. Гитара баянда уйный белмәдем, гармошкада бер якта итеп. Бүтән җирдә мин матур җырлыйм. Укырга кирдем дә, әнә кайсын әле кегә тавышың диләр барсы да. Не әле кегә җырламый, мин не теге распевкалар бит инде, теге округлый, не на дыхание җырларга кирәк. Эстрада бит монда гына җырлыйбыз бит инде. Шуннан кирдем дә, минем җырлап булмый, ни булай да булмый, ни булай булмый. Ике якта. Ну шуннан институтка кирдем. Институтка кертеләр, ну тавыш бар, тембр бар. Теге программаны җырлый беләм бит инде. Анда опера шуннан соң әйтәм, Фарзанов клубына кирдем дә, әйтәм, можно я переведу снега опер, нигә? Камерныйга. Камерныйга. Онда камерныйга, онда эстрада югызда. Училищеда гына уже ачылды миннән соң. Онда кирип, шунда оперныйга, камерныйга күчтем дә мин уже гастрольләргә йөри башладым. Бары үземчә кирип, ну оперны җырлау, мин яратам операны, классиканы яратам тыңларга. Чөнки онда шын тавыш, шундый монументальность дим икән. Безнеке инде бу безнең җырлау әзрәк чисто. Сезне эстрадага тарта. Мин эстрадага тарта. Яратам тыңларга мин классиканы. Менә үзегезнең иҗатыгызда иң көчле җыр дип нәрсәне саныйсыз? Көчле в каком плане? Сезнең менә Әнвәр Нургалиевка барганда, менә бүгенгә Әнвәр Нургалиевка барганда, кайсы җыр сезгә этәргеч булды? Кайсы җыр сездән Әнвәр Нургалиевны ясады? Ну, иң беренче соңгысың микән? Соңгысың микән? Ну, бу нидә, Башкортстанда алганда, онда яшәгәнмә кайтам, дим буйлары шундыйлар иде. Онда даже мин даже ондагы җырны әйтәлмим, алар просто мине яраталар, Әнвәр Нургалиев итеп. Мин бит монда Татарстанга килгәч, менә мине җырны беләләр, мине белмиләр. Әтеңдә мине беләләр, җырны белмиләр, скажем. Ну, бу Әнвәр җырлый, бу Әнвәрнең тавышы. Монда гына икенчерәк булды. Монда хит кирәк. Монда хит кирәк. Монда җыр Әнвәрнең исемен кайтарды. Диесем килә. Менә бүгенге көндә инде аңлашыла, Данир Сабиров, дусларыгыз арасында эстрада дуслык бармы? Эстрадада дуслык бар. Мине дустым дип әйтәләр эстрадада Айрат Ильясов. Ул минем бик якын. Без сезнең хәзер концертларыгызны алып бара. Алып бармый, ул минем миңа как режиссер. Режиссер. Ул как режиссер, ул постановщик, ул аның эрудициясенә шакатам. Аның дальновидностена, конечно. Без аның белән шулай ничектер килеп чыкты, без аның вообще. Энергетикларыгыз туры килә бага сезнең, да, вообще. Ну шундый үзе, шундый кызык кеше инде ул. Вот, шуннан Марат Мохин белән, анда кемнәр? Раязлар, Филипсләр, барысы белән әйбәт сөйләшәм. Дус итеп мин әйтер идем, мине вот Айрат, Марат, скажем, Айдар Тимербаев белән без менә соңгы вакытны Илсияны мин дус итер идем, хотя әйтәләр хатын-кыз белән ир арасында дуслык булды, ул минем өчен чынлаптан дус. Сез булуына ышанасыз? Ну, конечно. Вот. Тормыш иптәшегез ничек карый? Ул аңлый, ул нормально. Мин Аллага шөкер, менә мин әйтер идем, теге Санта үзенекен мактый дияр, конечно, бит. Шундай әйтем бар. Ну, мин хатыннан уңдым, Аллага шөкер, чөнки артист белән яшәгән хатынга бердән бер орден кирәк. Даже хайкел кирәк. Икенчедән минем белән яшәгәнгә там бер озак еллар яшәгәнгә. Ул мине аңлады һәр вакытта. Аның аркасында мин күп шушы үземнең дәвремә күпчелек мин аның аркасында да ирештем. Шуңа күрә ул бөтен нәрсәне аңлый, нитә. Теге кирәк икән ул моналай. Теге ират кешегә бөтен даже машинаның да формасы бар бит, үзенең рамасы бар, ни бар.
шығып кетмеске вот ол жойлы. Ол хатын қыз шулай бұрға. Мен олыма да айтам. Бәйтем хатының болса, бәйтем әнең яшасын. Ләкин сез үзегездә ир кеше буларак бик игътибарлы. Менә мәсәлән, мин чын күңелдән сөенеп карыйм, карадым хатыныгызның юбилеен зур бәйрәмгә әйләндереп, аны ниндер вакыйгага әйләндереп, аңардан качып шыпыртканнан ниндер видеолар төшереп, кунаклар җыеп, менә шундый ниндер теге яшьлек азарты бетмәгән әле. Ну, дөресен әйткәндә, мин аларга күп еллар бик игътибар бирә алмадым бит. Гастрольдә, ә булай булганда инде хәзер теге яшь чакны әзрәк ышылып бирәсең. Ох, мин үзем күкрәк кирәсең. Уже яшь баргач аңлыйсың кемнән кем икәнен, кем синең яныңда булганын иң беренче. Шуңа нитеп шокра мин аны һәр вакытта куанып, уйламыйча бер җирдән чәчкә алып кайтырга мөмкин. Элек мин аңа чәчкәләр алмыйдым. Ул менә концертта мин чәчкә алып кайтам, әй куана. Бу только бу символ икән чәчкә түгел, бу синең тамашачыңа, бу синең чәчкәләрең. Мин аларга кайтарып бирәм үземнең чәчкә. Только үзе әйтсә алмыйм. Үзем сидерем бер җиргә барам микән, кыстырам да күрсәтмичә чәчкә кайтарам. Туган көннәр бу ел мин йортта сюрприз эшләдем. Ихатада шатерлар, ниләр, бөтен ул примерно кемнәр аның дуслары бар, ул кемнәр белән аралаша. Барысын җыйдым, өстәлләр, ниләр кырдым, артистлар чакырдым. И ул җибәрдем бизәнергә, монысында да йөреп кайт. Ул аңламый берәрсә бер ресторанга барабыз дип булып битим. Музыка каузап акаланышып җибәрдем дә. Инде аның шаккатты инде анда да. Хатын кызына игътибар кирәк. Ул чөнки хатын кызга игътибар күбрәк бирсәң, ул яшәрә дим икән, аның яшәүдәр тарта. Яшәпме бит аның аңлап бит булмый. Хатын булай торырга тиеш, булай торырга тиеш, булай торырга тиеш. Таләпләр күбрәк. Ул безнең стереотип ул бит мусулманлыктан имеш килә. Ну, заманында икенче теге. Бәлки кай берәүләр подкаблучник дип әйтәләр. Подкаблучник ату мин үземнең холкымда бар, мин кирәгән сүземне дә әйтәм. Яшәрәк чакны йодрык белән стөлгә дә сугайым мин. Хәзер алай әйтмим. Хәзер Алай торырга кирәкмәгән намазы. Кирәкмәгән, әлбәттә кирәкмәгән. Хәзер мин яра дип кенә куям. Беренче дөрес, яра шулай торабыз. Алай, ну шулай дөресрәк. Рәхмәт сиңа, рәхмәт туганыңа, ярый очрагансың юлларыма. Насыйп булсын иде икебезгә, бергәләшеп йөрү алтыны күзгә. Рәхмәт әйткән матур сүзләреңә, мине гашык иткән күзләреңә. Мәхәббәтле йөрәгеңә рәхмәт, син булганга миңа яшәү рәхәт. Хәзер менә инде үз йортыгыз белән яшисез, Рабай. Һәм беләм, сез искиткеч хыялый кеше. Искиткеч хыялый кеше. Ул чәчәкләр үстерү дисезме? Ул курчаклар җыю дисезме? Менә сезнең хоббиларыгыз шундый һәрберсе матур хобби, һәрберсенә кирип китеп узаклап йөрерлек. Шуңа һәрберсенә кирип батканчы, менә бу каян килә һәм нәрсәдән барлыкка килде? Менә шул чәчәкләр үстерү, төрле сортларын тартып карау. Чәчәкләр бердән без бит инде үстәк юклыкта әйтик. Теге мөхәйшелек түгел, юклык. Әтике төшә, әнием шундый белеке генә иртәшә. Минем апам, Рәйсә апам, ул инде мин күбрәк олылары бит иншеп киткән, күбрәк Рәйсә апам ул чәчкәләр үстерә бакчада. Ул шып киткән чәчкәләр миңа торып калды. Чәчкәгә әниләр урын бирми, чөнки помидор утыртырга кирәк, шөгендер, кыяр утыртырга. Чәчкәләргә мондай гына урын. Кирәк бер утыртасыз. Кирәк. Ну анда гладиолуслар, гвоздикалар, астрлар төрлесе, георгиннар үсә, розаларга охшай югырлыгына. Мин розалар недер, бәлки розалар мине яраттым недер. Шуннан әле менә үземнең йорт. Мин аны хыялландым, үземнең йортым булса, әлбәттә чәчкәләр күп булачак дип. Әле инде менә Аллага шөкер, розалар бөтен дөньяда. Әле хыялым, Алла бирсә, әзрәк улгайга инде, 60-тан соң, бәлки генә бер цветтәгенә теплица кебек формалашса дип аталар. Розарий эшлисем килә. Вот анда, чтобы круглый год булсын. Атап его, чтобы чәчкәләр, ул теге, ну, шулай хыялланырга мин яратам. Дуслар, хәерле көннәр. Мин үземнең розаларым белән андый чәчкә отканныларын җыеп барам. Штату үйләренә хәл бирми. Алай башларын кисәбез. И алып бәрәм, ни, отростыкларына дикигә, чтобы әйләнмәсен. Шундый. Вот. На дикий яшькәдән отростыклар чыга икән, аларны биш
убираем. Әле хыял дегәннән мин үземә бер почмак Алла бирсә төзим, мин аны төзи башладым инде. Анда үзебезнең милли әйберләр була. Милли теге паласлар, мендәрләр, шундый сәке эшләдем әле анда. Бездә элек сәке хотя ул үзбәкнеке диләр буга инде. Безнең татарда мин үскәндә әле безнең сәке була торган. Шунда ашаганнар, шунда йоклаганнар. Теге ястыклар бит инде, юрганнар теге ямаулык нидән юрган тышлары ямаулыклардан эшләгән бит инде. Әле шуны эшлим. Авылымда Алла бирсә безнең йортыбыз бит инде изебез тора. Андагы булган бүтән шторларны Алла бирсә алып җырам. Анда элеккечә пәрдәләр куям, теге татар шигүләре белән. Шулай яңадан карават, бәлки сәке куясым килә. Сәкеләр куеп, элеккечә ястыклар. Балачагызны тотып каласыгыз килә. Әйе. Мин анда ремонт эшләдем, конечно, ремонт эшләргә булмаска булган эченә. Шулай бүрәнәләр калсын иде. Хәзер инде емерсәң уже ямсыз була. Элеккечә калдырасым килә. Ташын Алла бирсә моторлыйм. Теге нәрсәле татар узорлары белән татар йорты төзисем килә. Йөзлекләр дип аталган. Әйе. Тәрәзәләрдә. Ниләргә курчакларга, курчаклар тоже. Курчаклар ул бит милли курчаклар. Мин теге обычный теге бала курчаклары түгел, милли, төрле милле. Костюмнарда. Костюмнардан булсын шундый. Әле шундый хыял инде мин үземә анардан ничектер үзем куанам шундай бер. Күңелегезгә рәхәтлек бирә сезнең бу хоббиларыгыз. Да, нык рәхәт. Шуна куанып барып нитәсең, берсен былай торып, шуна барып куйган буласың, былай торып куйган буласың. Үзе бер ни инде. Үзе бер җыр инде анысы. Шулай. Кайтый әле туган якка, керий әле үскән йортка. Хәтерләтеп балачакны, искә алып үсмер чакны. Рәхмәт әйтеп әнкәйләргә, безне көткән әткәйләргә. Ömürlerin uzun aytып, кайтый әле туган якка. Менә бик тиздән дә Алла бирсә, Казанда тамашачы сезне көтә. Әзгенә әйтеп узыгыз инде, качан күрешәбез, кайда күрешәбез, ничә көн күрешәбез һәм нәрсәгә әзерләнеп килергә. Без быел 4 көн концерт алдык. Чөнки теге елны минем үземә концерт бик шәп битмәде. Авыррак ондаш хәлләремне бай сөйләдем бит инде. Быел инде без алдык 4 көн. Без Алла бирсә бик сыйфатлы концерт куярга дип тотабыз. Без живой барабаннар, анда яңа музыкантлар, яңа номерлар куйдык, яңа җырлар. Бу инде шундый мин концертларыма тырышам куярга шундый терек концерт, ул теге ясалма концерт түгел, теге режиссер түгел, просто кеше белән әңгәмә, сөйләшеп, дитеп, шундыйрак ничек әйтим икән? Мәҗлес кебек түгел дә, просто шундый Жанлы булсын. Жанлы, урысча әйткәндә лайтовый шундый концерт. Йөрәктән йөрәккә бар. Йөрәктән йөрәккә. Димәк, качан Уникста, үзе әйтми инде, ярар әйтә, мин әйтим. Син матур әйтәсең. Уникс концертлар залында 26-сы, 27-се, 28-е туган көнемдә, 29-ы без Уникста булабыз. Но без еще 4-5-е Мәскәүдә космос залында булабыз, Алла бирсә. Менә Әнвәр Нургалиев иҗатын яратасыз икән, мин беләм сез яратасыз бу тапшырында Әнвәрне күреп сез кабызып куйгансыз икән. Уникска һәм Мәскәүгә космос концертлар залына килегез, көтеп калабыз. Алла бирсә. Рәхмәт бүгенге әңгәмә өчен. Күңелле сөйләштек бугай. Күңелегездән индидер калган сораулар, сүзләр булса, рәхим итегез. Сүзләрне бер әле язу рәхмәт. Җибешмә мин күптән теге ничектер концертларга буталып, мин күптән теге телевидениедә да, нидә дә, радиоларда бик булмаган шакыра. Кайбер ниләр онытылгандыр да. Но икенчедән күңелдә шундый җылы мөнәсәбәтләр, җылы шундый ни калды. Теге нинди әле рус передачалары бар, бит теге чәй эчеп, итеп сөйләшеп утыра торган. Шундый килгәрәк мин аны хис иттем. Шакыра рәхмәт чакыруыңа. Әйтәсем килә тамашачыларыма шулай мин рәхмәт теләмен. Һәр вакытта тугрымын. Теге дөнья нидән генә тормый, теге төшенкелеккә бирергә ярамый. Аның кояш, теге болытлар килсә, бар кояш чыга. Караңгыдан соң таң ата. Шуңа күрә өмет белән яшәргә кирәк, һәр вакытта да бергә булып, дөньяларыбыз тыныч булсын. Рәхмәт Тим ТВ каналына, мине сезнең белән, сезне минем белән очраштырган өчен. Лилиягә инде аерым рәхмәт.
Шундай передача эшләгәнең өчен. Чөнки чынлап та мин үзем баяда әйттем, бик аптырадым, шулай бездә дә бик карыйлар икән, беләләр икән бу передачаны. Башкортстанга кайнар сәламнар юлып калабыз, алайса безнең иҗат төркеме исеменнән. Менә бүген Әнвәр Нургалиевны бәхетле итә торган 3 нәрсә ул дип сорасалар, нәрсәләр исегезгә төшә? Бәхетле бу күңел тынычлыгы. Ул гаилә, балалар бәхете, саулык һәм инде ул тынычлык. Иң мөһиме шул. Машалла. Бик зур рәхмәт. Киләчәктә дә хит җырлар туып торсын. Йөзегездәге елмаю китмәсен. Сезгә карап, гашыйк булып, яратып, рәхәтләнеп концертларга килеп җырлый торган тамашачы китмәсен. Мин һәрвакыт әйтәм инде, әгәр Әнвәр Нургалиев булмаса татар эстрадасында, аны һичшиксез уйлап табырга кирәк булган булыр. Чөнки менә шул кадәр хатын-кызның йөрәге тагын кем дип яныр иде дә, кемнең елмаюын сагынып килерләр иде ул концертларга. Миңа тагын бер синең сүзең искә төште. Кайда әйттең әле син аны? Теге сөйлиләр бит. Күсән куерсың моны. Типа акча эшлиләр, безнең аркада мин аны бөтенсен әйтәм. Син бит әйтәсең. Бу акча күбрәк эшләгән сыйфатлы җырлар чыга бит. Сыйфатлы концертлар була. Ул бит әллә кайдан хавадан яумый чынлап та. Аның күбесе бит инде кереп китә. Шул барыбер 70% кереп китә бары шул концертка килә. Сезнең Уфада туры эфир булган иде. Хәтерләйсезме? ТНТ премиясы белән бездә шунда бер шалтыратык булган иде. Да. Мин бик сөенәм безнең татар артистларының концертлары гөрләп барганга, акча эшләгәнгә, чөнки ул шуннан да сыйфатны үстерә. Да. Артист эшләгән акчасының килешәсеңдер, 50% ким дигәндә иҗатка китә. Как минимум, да. Чөнки бүген теге сәхнә таләп итә шундай ниләр, анда күп керемнәр кирәк, чөнки бизәлеш тә кирәк, киемнәр дә кирәк, җырлары да, аранжировка да сыйфатлы булырга тиеш. Кешегә теге ничек әйтим икән, кешегә сыйфатлы сәхнә, матур сәхнә кирәк. Сыйфатлы сәхнә кирәк. Һәм бигрәк тә әле бу менә безнең буынның әле күңелендә ниндидер теге җыр, моң, татарча булганы эчендә барсак әле без, ниндидер минусларын да гафу итеп, бездән туган балалар инде андый әйбергә кызганычка каршы бик атлыгып тормыйлар. Аларга менә сыйфат кирәк. Аларга да әнә тегендәге кебек кирәк. Шуңа күрә сыйфатны беренчектә югалтырга ярамый. Шулай. Һәм менә бүген күп сорауларга инде без бергә җавап таптык, шаярдык, көлдек, вакыты белән моңсу моментларыбыз да булды. Әгәр сезнең сорауыгыз булса, без шуны ишетик тә, мин сезгә җавап бирим дә бирә алсам, һәм нокта куербыз бу сөйләшүгә. Сорауым берәү генә әле сиңа. Кайчан безнең клип була? Кайчан клип эшлибез? Бу сорауны биреп торасы калмаган икән. Алла бирсә, эшләрбез. Иң мөһиме сәламәтлек булсын һәм эшләргә эшләү дәрте булсын. Амин, Алла бирсә. Моңардан соң урынын туры китереп әйтә белдейме? Чөнки кадр артында әле клип эшләүчеләр утырып тора. Шуңа күрә эшләмичә булмаса, Алла бирсә. Все, Алла бирсә. Концертларда күрешик, ТНТ телеканалында күрешик. Бик зур рәхмәт хөрмәтле тамашачыга, бүгенге сәгатегезне безнең белән үткәргәнегез өчен. Исән-имин булыгыз, үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Рәхмәт бу салкыннардан курыкмыйча безгә килеп җиткәнегез өчен. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.